Федераль университетында дизайн һәм пространство сәнгатьләре институты оештырылганга әле бер генә ел. Әмма эшчәнлекләренә бишле куярлык. Югары белемле, компетентлы остазлар туплап быел беренче студентларын да кабул итте. Шушы көннәрдә мобилизацияләнүчеләргә ярдәм кулы сузырга булганнар. Ничек икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Барысы да уңайлы булырга тиеш. Менә минем өстемдәге хәрби кием ул Евгений Владимировичныкы. Нәкъ шундый хәрби киемгә ихтыяҗ зур ди үзе дә 3 ай мобилизациядә булып кайткан тәҗрибәле конструктор. Разгрузка дип аталган күп кесәле җиңсез өс киеменең түш кесәсен хәтта снаряд кыйпылчыгы тишкән. Студентларга ул тегү үрнәге буларак куелган. Аны киеп хезмәт иткән Евгений Жимков әйтүенчә, хәрби экипировка бәясе элек 10 меңгә дә җитми иде, ә хәзер 50 меңнән артып китә. Арзанга тегү, әмма сыйфатын тагын да яхшырту тәкъдиме белән ул Казан Федераль университетының тәҗрибәле технологларына мөрәҗәгать итә. Махсус хәрби операция булышмакчы булалар. Һәм монда тегәләр тукыма белән эшлиләр. Динара Төхвәтуллина бу эшкә бик теләп киләбез ди. Аннан башка тагын 5 студент укудан тыш хәрби кием тегәргә булыша. Балаклава, ягъни муенга кадәр каплаулы башлык, җиңсез өс киеме, җил үткәрми торган костюм, гомумән күп сезонлы хәрби кием комплектын тулаем тегәргә һәм яңартырга алынган дизайн һәм милли сәнгать кафедрасы укытучылары. Тегү машиналары да өр-яңа, барысы да сафта. Во-первых, они получат навыки. Безнең остаханә студентлар өчен өйрәнү мәйданчыгы. Алар тәҗрибә туплый, тегү, кисү күнекмәләре шомарта, киемне дөрес эзлеклелектә тегү нигезләрен, гомуми технологиясын өйрәнә. Дизайн һәм пространство сәнгате институтында текстиль эшләнмәләрен ясау һәм модельләштерү буенча остаханә әлегә хәрби кием тегү тәҗрибәсен сынап карый. Алар киемне мөмкин кадәр уңайлы итү өчен тырыша. Әйтик, муен өлешләренә төзәтмәләр кертү, өстәмә кесәләр тегү. Тегү өчен шимал белән институтка иганәчләр дә, аерым кешеләр дә ярдәм иткән. Беренче юлыга җыенысы 10 комплект хәрби кием тегеп тапшырырга җыеналар. Әлбәттә, бу очракта күләм түгел, сыйфат әһәмиятле. Зур елгалар да кичкенә инештән башлана бит. Мөршидә Җиһан, Ия Кислицина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.